Иң хәерле сыйфатлар. Рәхмәтле булу. Расулыбыз саллаллаһу алейхи вәссәләмгә берәрсе изгелек эшләсә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәләм ул кешегә тагын да күбрәк изгелек эшләр иде. Шул кешегә хәерлесен теләп, Аллаһы Тәгаләгә дуга кылыр иде. Изгелеккә һәрвакыт изгелек белән җавап кайтарыр иде. Сахабәләр дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәләмнең үрнәгенә ияреп, бер-берсе өчен хәерлесен теләп, Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп дуга кылырлар иде. Аллаһы Тәгалә дә Коръәндә безгә шулай итеп мөрәҗәгать итә. Изгелек кылганга тиешле нәрсә изгелек кенә. Без дә Аллаһы Тәгаләнең кушканын үтәп, Расулыбыз саллаллаһу алейхи вәссәләмнең үрнәгенә ияреп, изге гамәлләр кылып, игелекле булып, бер-беребез өчен хәерле дуалар кылып, яхшылыкка фақат яхшылык белән генә җавап кайтарып тормыш алып барыйк. Аллаһы Тәгалә кылган изге гамәлләребезне кабул итсен.